Bundan bir neçə il элек Яңа Шабаксарда мәчет төзелә башлаганда ук аның эшчәнлеге намазлар уку яисә дини йолаларыбызны башкару белән генә чикләнмичән, күп милләтле шәһәрдә халыкны дингә тарту, аларны укыту һәм яшьләр арасында эш алып бару кебек мөһим нәрсәләрне үз максат итеп куялар. Катнаш гаиләдәге балаларның күбесе китеп бара икенче якка. Аларның әти-әниләре татарлыгын югалталар үзләренең. Аларны шуны югалтмас өчен ушбу чара аша ниндидер ярдәм итеп аларны туктатып калып булмас микән дигән уебыз бар. Шуңа күрә дә шәһәр мәчете бүген ислам мәдәни агарту үзәге сыман киң кырлы зур эшчәнлек алып бара. Биредә уку-укытудан тыш һәр даим динебез тарихына, милләт язмышына кагылышлы чаралар, очрашулар, конференциялар узып тора. Ислам диненең Идел болгары һәм Идел буе төбәкләрендә яшәүче халыкларның үсешенә керткән өлеше дип аталган бүгенге очрашуны алар шәһәр администрациясе белән бергәләп оештырганнар. Чарада Татарстанның һәм Чуашстанның танылган галимнәре, тарихчылары да катнаша. Шунлыктан очрашу рус телендә бара. После 922 года действительно религия ислам становится государственной религией, но ситуация коренным образом изменилась после 1552 года. Ислам становится, как бы тут лучше сказать, может быть даже религией преследуемой. Потому что так случилось, что православное государство стало распространять православную веру среди иноверцев, в том числе и среди мусульман. Религия – это еще и образ жизни, и наша традиция. Вот очень важно привить молодежи для нас мусульманской традиции. Это на самом деле сейчас уже старые люди начали понимать, что вот некоторые периоды они упустили этот мощный механизм приобщения к традиционной культуре. А без этого, без религиозных скрепов, на самом деле традиционную культуру привить невозможно. Мәгълүм булганча, хәзерге Чуашстан җирләрендә Казан ханлыгының чикләре узган. Шуңа күрә дә биредә борынгы татар авыллары байтак. Бүгенге Чуашстанның кайбер Чуаш авылларында әле мөселман каберлекләре дә сакланып калган. Чуашстанның гуманитар дәүләт институты хезмәткәре Евгений Михайлов бу урыннарда ике республика галимнәренең археологик казу эшләре алып баруы һәм Чуаш мөселманнары хакында сөйләде. Мы последние 4 года проводим археологические работы на известном объекте на территории Чувашии, самом крупном археологическом объекте. Это больше Таибинское городище в Ячикском районе Чувашской республики. Раскопки начались относительно поздно, в 1948 году. Алексей Петрович Смирнов из Москвы. Потом в 1957 году более масштабные раскопки этого памятника провел Герман Алексеевич Федоров-Давыдов, ученик Смирнова, тоже из Москвы. Они пришли к выводу, что это монгольское городище, но они говорили о том, что это городище существовало как в домонгольское время, так и в золотоордынское время. Казан ханлыгын Явыз Иван тармар иткәнче 12-13 гасырларда шундый татар авылында булган зират урынның берсе һәм 4 кабер ташы Чабаксар районы Атлаш авылында сакланган. Шуңа күрә дә халык телендә бу авылны әле хәзердә Тутар Каси, ягъни татар ягы дип йөртәләр. Татар Касы дигән исем булгач, татарларның катнашлары бар инде монда. Инде Иван Грозный заманнары белән бәйләнгәч, димәк монда руслар килгән вакытта алар монда яшәгәннәр дигән сүз. Яшә хөкем иткәннәрдер, хуҗалар булган булырга мөмкиннәр. Бу Казан ханлыгының шикләре бу тирәләрдә булган. Шуңа күрә монда татарлар булып, аннан соң алар янда куылганмы моннан, яисә үзләре күчеп киткәннәрме, шулай булырга мөмкин. Борынгы 4 кабер ташының бүген берсе биредә тора. Күптән түгел өчесен өйрәнү өчен Чабаксарга алып киткәннәр. Галимнәр бу якларда 1926 елда ук казу эшләрен алып барган. Было 4, 2 из них же увезли еще Краеведческий музей, да? Да, в 30-х годах еще увезли в краеведческий музей. Он действительно краеведческий музей один, хранится он сейчас в литературном музее. В Ленинграде хранится фотография 2 надгробий, сделанная самим Виктором Федоровичем Смолиным. Это фотография, на которой запечатлен один снимок с арабографичный на могильный камень, а другой без надписи. Вот тот камень, который без надписи, он сохранился и до сих пор находится на территории этого кладбища. Кайбер мәгълүматлар буенча биредә ислам динен алган чуашлар да яшәгән дигән фараз бар. Бу хакта авыл мәктәбе музеенда да материалларны табарга була. Бәлки бу кабер ташлары да мөселман чуашларга куелгандыр. Чуашлар белән болгарлар арасында туганлык булу сәбәпле, чуашларның берникадәр дәрәҗәдә туганлыгы бар безгә, болгарлар ягыннан. Без күргән кабер ташында язма юк, шуңа күрә ул өйрәнүне таләп итә.
Әйттеләр инде монда башка хәбәрташлар да булган ди, берсен алып киткәннәр, ул исән сау. Анысы соңрак дәвердәге дип ишеттем мин. 18-нче гасырга карый дип. Шулай да бу тирәне өйрәнсәк яхшы булыр иде. Чуашстаннан Рамис Сафин, татарлар.